Һәм шундый уңышлы проектларның берсе ЕГАИС системасы. Аның кертелгәненә 1 гыйнварда төгәл 1 ел. Процесс введения системы был непростым. Основные трудности были обусловлены в первую очередь необходимостью обеспечения наличия на рынке республики достаточного количества специального оборудования и значительных финансовых затрат для участников алкогольного рынка на приобретение, монтаж этого оборудования и обучение персонала. Основной костяк предпринимателей, понимающих необходимость обеспечения легальности продукции и планирующих свой бизнес на долгосрочной основе, пошли на эти затраты. Противодействие было только со стороны дельцов, для которых введение ЕГАИС закрывало возможности сбыта нелегальной алкогольной продукции через легальную сеть. Ялган аракы җитештерүне һәм сатуны азайту максатында башка структуралар тарафыннан да шактый эш башкарылган. 450 мең литр күләмендә легаль булмаган алкоголь эчемлекләр әйләнештән алынган. Аракыны лицензиясез сату буенча 262 очрак теркәлгән. Суррогаттан үлүчләр саны борчыса да, алдагы еллар белән чагыштырганда уңай тенденция сизелә һәм инспекциянең узган елдагы эшчәнлеге куандыра дип белдерде Татарстан Республикасы премьер-министры Илдар Халиков. Снижение количества отравлений алкоголем достаточно серьезное. С 1198 в абсолютных показателях в 2015 году до 776 в 2016 году. Ну а самое главное, сохранение жизни людей почти на 80, не почти, а на 89 человек в 2016 году умерло меньше. Это результат вашей работы, большой, серьезной работы. Хотя, конечно, несмотря на хорошую динамику и этот результат, мы не можем согласиться с тем, что, несмотря на это, по-прежнему 267 человек – это те, кто ушли из жизни из-за разных причин, но так или иначе связанных с отравлением, с алкоголем с летальным исходом. Һәлак булучыларның ишесе нурлатлы булуы да хафага сала. Шуңа да Дәүләт алкоголь инспекциясының территориаль органы белгечләре декабрь-гыйнвар айларында 74 тикшерү уздырган. Было выявлено 28 фактов продажи. Өйдән исерткеч эчемлекләрне сату буенча 28, алкоголь продукция декларациясына төгәл мәгълүмат бирмәү буенча 9, лицензиясыз аракы сату буенча 1, составында спирт булган продукцияны сату буенча 3, кулланучылар хокукларын яклау буенча 11 очрак теркәлде. Легаль булмаган әйләнештән 245,16 литр алкоголь эчемлекләр алынды. Бүгенге көндә шәһәрдә һәм авыллардагы барлык сәүдә нокталары да алкоголь продукцияны ЕГАИС системасында сата. Оборот алкогольной продукции 245,6 литров. Үзен уңышлы проект буларак күрсәткән ЕГАИС системасының эше быел да дәвам итәчәк. Агымдагы елдан башлап ул авылларда ваклап сатуга кертелә. Хәзер аның кирәкме, юкмы икәне турында бәхәс бармый. Система үзен аклады. Иң мөһиме, ялган аракы эчеп теге дөньяга китеп барганнар санын күпкә азайтты.